Мин гомеремне татар халкына хезмәт итүгә багышланган кеше буларак шуны әйтәсем килә. Мин Татарстан Яңа гасыр каналы эшли башлаган дәврдә иң беренчеләрдән булып татарлар программасын оештыручы кеше. Һәм аны 10 ел дәвамында алып баручы һәм автор булган кеше. Бүгенге көндә дә мин шул юнәлештә эшлим. Татар мәдәният үзәген җитәклим Казан кооператив институтында. Безнең 7000-нән артык студентка үзебезнең гырыф-гадәтләребезне, телебезне, динебезне саклау юнәлешендә эш алып барабыз. Мин нәрсә әйтмәкче булам? Бүгенге көндә Татар конгрессы менә безнең дөньяга сибелгән татарларыбызны берләштереп, татар телебезнең сагында тора, динебезнең сагында тора, гырыф-гадәтләребезне бергәләп саклап киләчәк буыннарга илтә. Һәм бу юнәлештә алар җиренә җиткереп үти дип әйтер идем. Менә иң беренче тапкыр татарлар программасы ул вакытта бит әле бернинди каналларда да татарлар турында сөйләнеләдер, әмма дә ләкин азрак сөйләнелә иде. Иң беренче дәүләт телерадио компаниясында эшләгәндә дә мин татар дөньясы, ватандашлар дигән минем сәхифәм бар иде, милләттәшләр дигән сәхифәм бар иде, Казаным дигән сәхифә бар иде. Мин шул сәхифәләр аша татар дөньясы белән таныштырып килдем. Иң кызык төбәк татарлар программасы оешканнан бирле иң кызык төбәк менә шул булды. Иң беренче тапкыр мин Касыйм шәһәренә бардым. Ул вакытта әле Касыйм шәһәренә безнең Казаннан беркем дә аяк басмаган иде, телевидение буенча. Һәм Касыйм татарларының барлык татарлар бергә җыелдылар. Алар күзләреннән яшьләр килде, Казан килгән бит. Ничек шулай килдегез дип. Без ул вакытта Сөембикә Ханбикәнең кабрен эзләү юнәлешендә килгән идек. Шул юнәлештә Касыйм татарлары белән очрашу юнәлешендә һәм алар минем күңелемдә гомерлеккә уелып калды менә шул очрашулар. Аннан соң мин иң беренчеләрдән булып Парижга баргач минем ул теләгем бар иде, иң беренчеләрдән булып, ул вакытта әле мин дәүләт телерадио компаниясында эшли идем. Парижга баргач Рудольф Нуриевның кабрендә буласым килде. Һәм менә шул Франциянең Сен-Желевьев-де-Буа дигән зиратында Рудольф Нуриев җирләнгән. Һәм мин ул кабергә барып, шул каберендә төшереп аны видеоматериал эшләп бөтен дөнья татарларына күрсәтәсем килде. Менә шуны мин тормышка ашырдым дип әйтмәкче булам. Бик күп очрашулар булды. Австралиядә яшәүче татарлар белән дә очрашу минем күңелемдә бик саклана. Америкада яшәүче татарларда гомумән әйтик, Гайз Исхакыйның туганы белән Сөембикә ханым белән Ташкентта очрашуда минем күңелемдә мәңгегә уелып калды. Менә татар кайда гына яшәмәсен. Әйтик, астрофизик Рәшит Сүнәев белән очрашу. Ул татарча мин аңлыйм, әмма дә ләкин мин сөйли алмыйм дип әйтүе дә аның. Ул менә татар җырларын, татар моңнарын, иң беренче Казанга килүенә, Тукай кабренә барулары да гомумән менә бу мизгелләр, бу кичкенә генә бер мизгелдер бәлки, әмма дә ләкин бunda татар дөньясы, әйтик, татарның тормышы, аның яшәеше чагылыш таба минем күңелемдә. Менә шул минем күңел хатирәләремдә саклана. Мин ничек кенә булмасын, үз татарымны, әйтик, татарларымны матур итеп, матур форматта, матур күренештә итеп күрсәтәсем килде. Менә һәм горурлык уятасым килде, бөтен яшьләргә горурлык уятасым килде. Менә шундый ул безнең татарлар дип. Без мескен түгел, ә без дәүләт тоткан халык, дәүләт тоткан халыкның без дәвамчылары дип. Мин һәр даим бүгенге көндә дә студентларга шул хакта сөйләп киләбез. Утыз ел, әле ул кеше гомеренең 30 елы, әле ул яшьлеге дип әйтимме башлана гына. Әле ул менә 30 ел дигән сүз, әле ул фикереңне төпле генә башлыйсың. Әле ул менә ныклап адымнар гына ясарга дигәнне аңлыйм мин. Менә 30 яшьтә 30 яшьтәге кеше гомере кебек, әгәр дә без
Қарасақ, Конгрессның бүгінгі ішін 30 ел узган. Ул тарих әлбәттә. Мин әйтер идем, безнең дөньяга сибелгән эшкуарларыбыз бар яшьләр арасында. Шулай ук безнең галимнәребез бар, яшь галимнәребез бар. Аларның шундый төпле фикерләре бар, яшь галимнәрнең. Менә яшь галимнәрне дә берлектә туплый алсак икән без. Чөнки ул безнең киләчәгебезнең элитасы. Бүген элитаны әгәр дә без туплый алсак, шул конгресс кысаларында, димәк безнең зыялларыбызны без тәрбиялей алабыз дигәнне аңлата киләчәктә. Чөнки элеклектән татар халкы зыялларның интеллигенцияның сүзенә колак сала торган булган. Хәтта патшалар да. Шуңа күрә ул элитаны татар конгрессы үзе тәрбияли алырга тиеш. Моның өчен дөньяга сибелгән татар галимнәрен, яшь татар галимнәрен бер үзәккә җинарга кирәк. Менә шуны әгәр дә эшли алсак, димәк без киләчәккә зур бер адым ясыйбыз дигәнне аңлата. Минем фикерем менә шундый.